Исәнмесез укучылар, онлайн мәктәптә мин сезне сәламлыйм. Аңлавыгызча, Европада сугышлар даими рәвештә булып торган. Сугышларның тарихта иң тирән из калдырганы тәре походлары. Димәк, бүген без тәре походлары турында сөйләшербез. 1095 елда Франциянең Клермон шәһәре янындагы бик киң тигезлектә гаять зур халык төркеме алдында Рим папасы Урбан II чыгыш ясый. Билгә кылыч тагарга һәм Палестинага таба юлга чыгарга чакыра. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Урбан II ни өчен халыкны Палестинага чакырган икән? Христианнар күзаллавынча, Палестина изге җир дип санала. Биредә Иисус Христос туган, яшәгән һәм тәрегә кадакланган. Иерусалим шәһәрендә христианнарның төп кадерле урыны илаһи табут саклана. Кешеләр Палестинаның сөт һәм бал елгалары агучы игелекле җир булуына, Иисусның үзе тарафыннан аның үз халкына христианнарга васият ителүенә ышаналар. 11 гасыр уртасыннан аны Сәлҗүк төрекләре яулап ала. Папа изге җирне һәм илаһи табутны башка дин кешеләреннән азат итәргә һәм христиан туганнарыбызны коткарырга чакыра. Папа походка катнашучыларның гөнаһларын тулысынча ярлыкауны вәгъдә итә. Халык әлеге чакыруны ничек кабул иткән соң? Хроникача тыңлап торучылар папаның сүзләрен Алла теләге илә дигән авазлар белән хупладылар дип яза. Күп кеше шунда ук киемнәренә кызыл тукымадан тәре тегеп куя. Шуңа күрә дә көнчыгышта походларда катнашучыларны тәре йөртүчеләр, походларның үзләрен тәре походлары дип атыйлар. Укучылар, сезнең фикерегезчә, тәре походларына халыкның кайсы катлавы катнашкан? Тәре йөртүчеләр төрле катлау кешеләре изге эш өчен көрәшкә барабыз һәм безне киләчәктә күктә бүләкләячәкләр дип ышана. Ләкин шул ук вакытта бик күп халык массаларын көнчыгышка, сугышка барырга этәргеч биргән җирдәге сәбәпләр дә булган. 11 гасыр ахырында Европа авыр еллар, иген уңмау, терлекләр кырылу, эпидемияләр чоры кичерә. Өметсезлек һәм ачлык бик күп кешене хәрәкәткә китерә. Көнчыгышка, походка баруда кешеләр ярлылыктан чыгу, җир һәм ирек алу мөмкинлеген күрә. Феодаллар сәүдәгәрләрдән һәм изге җирләргә барып кайткан кешеләрдән көнчыгыш илләрдәге чиксез байлыклар турында ишеткән булалар. Алар байлык туплау һәм яңа җир биләмәләре яулап алырга хыялланалар. Көнчыгышта тәре походларының төп көчен рыцарьлар тәшкил итә. 11 гасырда көнчыгыш Европада җирсез рыцарьлар күбәя. Алар феодалларның мираска ат белән хәрби киемнәр һәм кораллардан башка берни дә алмаган кеше уллары була. Талау ярдәмендә баю һәм җирләр яулап алу аларның аеруча зур хыялына әйләнә. Походка беренчеләрдән булып кемнәр кузгалган дигән сорауга җавап эзлик. Иерусалимга бөтен кешедән алда ярлы крестьяннар кузгала. 1096 елның язында Рейн буйлап югарыга, аннары Дунай буйлап түбәнгә таба ярлылар һәм хәерчеләрнең тигез булмаган төркемнәре агыла башлый. Алар 60-70 мең кешедән торган 5-6 отрядка берләшә. Начар коралланган һәм азык-төлекләре булмаган крестьяннар билгесез изге җиргә юнәлә. Юлда талау белән шөгыльләнә. Үзләре килеп туктаган һәр бер шәһәрдә алар: "Бу Иерусалим түгелме?" дип сорыйлар. Венгрия һәм Болгарияның җирле халкы әлеге килмешекләргә каршылык күрсәтә. Артта калучыларны кыра һәм зәрлекли. Юлда зур югалтуларга дучар булып, ярлылар Константинопольга барып җитәләр. Византия императоры крестьян отрядларын Кече Азиягә затып җибәрергә куша. Сәлҗүк төрекләре беренче бәрелештә үк шул кадәр күп халыкны кырып сала, бик азлары гына качып кытыла. Походны феодаллар дәвам итә.
1096 елның көзендә эре феодаллар җитәкчелегендәге рыцарь отрядлары Франция, Германия, Италиядан төрле юллар буйлап көнчыгышка юнәләләр. Алар акчалы һәм яхшы коралланган була. 3 елга сузылган походтан соң 1099 елда Иерусалимга тәре йөртүчеләрнең 5тән 1 өлеше барып җитә. Күбесе юлда һәлак була. Яки басып алынган җирләрдә урнашып кала. Байтага кире туган илләренә кайтып китә. Шәһәрләрне камау 1 айга сузыла. Аяусыз һөҗүм нәтиҗәсендә яхшы ныгытылган шәһәр алына. Укучылар, хәзер рухани рыцарь орденнары турында сөйләшеп китик. Тәре йөртүчеләрнең биләмәләрен саклау һәм киңәйтү өчен беренче тәре походыннан соң Палестинада тамплиерлар, госпитальерлар дигән рухани рыцарь орденнары төзелә. Соңрак немец рыцарьларын берләштергән Тевтон ордены да барлыкка килә. Орден әгъзалары бер үк вакытта монах та рыцарь да була. 1189-1192 елларда Иерусалимны үзләренә кире кайтарырга тырышып, көнбатыш феодаллары 3нче тәре походы оештыра. Беренче булып немец рыцарьлары юлга чыга. Алар белән 60 яшьлек император Фридрих I Барбаросса җитәкчелек итә. Ләкин әлеге вакыйгага очраклы хәл комачаулый. Кече Азиядә Тау елгасын кичкәндә Барбаросса суга батып үлә һәм немец гаскәрләренең бер өлеше иләренә кайтып китә. Соңрак Англия һәм Франция рыцарьлары да походка чыгалар. 1202-1204 елларда 4нче тәре походы була. 12нче гасыр азагында көнчыгышка яңа поход оештыруны Папа Иннокентий III үз кулына ала. Тәре йөртүчеләр башта диңгез аша Мисырга барырга җыеналар. Алар диңгез королевасы Венециядан аның утрауларының берсендә җыелып корабльләр яллыйлар. Венеция идарәчесе Энрико Дандола сукыр карт булса да, гаять зирәк һәм исәп-хисап белән эш итүче кеше була. Рыцарьларны илткән өчен гаять зур сумма көмеш белән 85,000 марка таләп итә. Походта катнашучылар мондай бәяне түләрлек акча җыя алмыйлар. 1204 елда илаһи табутны азат итүчеләр христианнар яши торган Константинопольга бәреп керә. Шәһәр коточкыч талауга дучар ителә. Католиклар православие динендәге Византия халкына чит дин вәкилләре итеп карый. Шуңа күрә кул астына эләккән бар нәрсәне, хәтта монастырлар һәм ширкәүләрне дә шул исәптән Изге София храмын да талый. Тәре йөртүчеләр Сирия һәм Палестинадагы үз биләмәләрен әкренләп югалталар. Папалар һәм корольләр яңа походлар оештыралар. Ләкин ул походларга катнашырга теләүчеләрнең саны кимегәннән кими бара. Әлеге походлар Европага зур югалтулар китерә. Илкәннәр калмаганга күрә походка балаларны җибәрәләр. 1212 елда меңнәрчә немец баласы төркем булып көньякка таба юнәлә. Алар Алеп тауларын кичеп Генуяга кадәр барып җитә. Юлда байтагы ачлыктан һәм сусаудан үлә. Генуяда һәм Марсельдә сәүдәгәрләр балаларының бер өлешен Палестинага илтү өчен корабльләргә утырта. Кайбер корабльләр давылга юлыгып диңгездә баталар. Калганнары Төньяк Африка ярларына килеп туктыйлар. Исән калган балаларны монда кыллыкка саталар. Укучылар, тәре походлары нинди нәтиҗәләр китергән соң? Көнчыгыш илләрендә яшәү чорында европалылар яңа авыл хуҗалыгы культуралары дөге, карабыдай, лимон, өрек, карбыз үстерә башлыйлар. Шикәр камышын кулланырга керешәләр. Европалылар ефәк тукырга, пыяладан көзге ясарга, металларны яхшырак эшкәртергә өйрәнәләр. Кайнар мунчалар барлыкка килә. Көнбатышта ашар алдыннан кулларын юа башлыйлар.
ул заманнарда Европада күренә башлаган җил тегермәннәре дә көнчыгыштан керә. Укучылар, тере походлары диелгән темабызның теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.